Уңыш мәхәббәт акча кірімін вәгъдә итүче тренинглар көннән-көн арта. Коуч-тренерлар бүген ни өчен шундый популяр? Махсус курслар ярдәмендә уңышка эрешеп буламы? Эфирда таяныны тапшыру студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр шундый. Әгәр дә алда яңгыраган фикер белән килешмисез икән, кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез яшел тимә һәм ак нейтралитет билгесе. Бүген коучинг, тренинглар турында фикер алып барыбыз һәм безнең әле Skype аша Айгөл Азизова да булачак. Сезне сәламлибез һәм сезнең белән соңрак элемтәгә керербез. Ләйсән, аңлатып китик әле. Коучинг нәрсә ул? Тренинглар, кемнәрдер бәлки бу сүзләр белән әле таныш та түгелдер. Әлбәттә, интернетта утыручы, шул ук социаль шелтәләрдә утыручылар инде моны барыбер телиме, теләмиме күрә. Ләкин кемнәрдер белеп бетермәскә мөмкин. Нәрсә ул коучинг, нәрсә ул тренинглар? Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле дуслар, кунаклар. Минем исемем Ләйсән Шакирова, мин үзем онлайн-продюсер. Менә шушы онлайн продуктлар белән шөгыльләнәм. Шәхси бренд буенча шөгыльләнәм, шәхси бренд буенча эксперт дип әйтик инде. Минем Моңа карата мөнәсәбәтем, әлбәттә, мин шул профессиядә эшләгәч, үзенчәлекле, мин мондый тренингларга каршы дип әйтә алмыйм үземне. Аларның сыйфатыннан тора. Әгәр дә яхшы сыйфатлы тренинглар булса, мәсәлән, ул тренингны алып баручы кешенең белеме булса, югары уку йортын бетергән булса, зур тәҗрибәсе булса, ул кешеләрне ышандыра алса, мотивировать итә алса, мондый тренинглар бик яхшы. Мин үзем шундый курсларны бик күп үткәнем бар. Төрле өлкәләрдә маркетолог белемендә мин шундый курслар аша алдым. Личный бренд буенча да шул курсларда укыдым. Шуңа күрә минем мөнәсәбәтем бик әйбәт. Ләкин бит хәзер менә онлайн дөньяда безнең инфошигәннәр бик күп. Теге буш, эчендә су гына булган информацион продуктлар күп. Курслар, марафоннар, тренинглар. Әлбәттә, мин алар яклы түгел. Димәк, кемдер инде үзенең язылышлары бар, бер кая бер нәрсә өйрәнми. Тотада әйдәгез әле мин коуч булыйм, сезгә акыл өйрәтим дигәнрәк андый кешеләр дә күп бүген. Әлбәттә, андый кешеләр күп. Һәрбер икенче кеше бүген шундый. Һәм коучлар арасында да бит әле менә төрле юнәлешләр бүген бар. Элвин аңлатып китсәгез, менә нинди юнәлешләр бар? Бездә ниндиләре популяр бүген, кемнәр нәрсәгә ихтыяҗ тудыра дигән кебек? Барыгызга да исәнмесез. Әйтеп үтәсем килә, бүгенге көндә әлбәттә һәрберебез ниндидер шундый югалып калган дөньяда диясем килә, һәм һәрбер кеше үзенә ниндидер шундый менә дару дип әйтәбез, без аны волшебная таблетка дип әйтәбез, шундый дару эзли. Һәм ул һәм күбебез кызганычка каршы дөрес итеп эшләгән маркетингка килеп табылабыз. Чөнки менә шушы социаль шелтәрләрдә, шушы инфобизнес дип әйтгәндә бик күп маркетинг өстендә эшләнә. Һәм без менә гади халык шушы мәсьәләне аңламыйча, менә шундый курсларга тап булабыз да инде. Нинди юнәлешләр бар бүген? Менә ниндирәк ул? Психология өлкәсендә. Менә мин үзем турында әйтә алам. Мин үзем бернинди марафоннар алып бармыйм, бернинди курсларда алып бармыйм. Мин бары тик үзем өчен генә бик күп курслар алам. Һәм бу курслар бер айлыкта түгел, 2 атналыкта түгел, бу курслар еллар дәврендә бара. Һәм бүгенге көндә мин әгәр югары белеме белән артист һәм дизайнер, кием буенча дизайнер булсам, хәзерге вакытта инде мин коуч та, хәзерге вакытта мин парикмахер да, хәзерге вакытта мин сексолог та, һәм шулай ук продюсер, продюсерлыкка мин гомумән Нью-Йоркта яшәгән продюсерда укыдым, әле дә укыйм, дип әйтәсем килә, инде 2нче ел китте. Һәм бу минем үзем өчен генә. Минем менә беренче үземнең профессиям бар, һәм шул профессиядә ничектер күбрәк халкымны аңлар өчен. Бәлки әлегә үзем өчен дип әйтергә кирәктер, чөнки кем белә, алга барыбер үсеш өчен үзгәрешләр булырга мөмкиндер. Гүзәл ханым, менә без әйтәбез монда кемдер профессиональ дәрәҗәдә моңа килә дип, кемдер инде укыганнан соң дип төрле очраклар була. Ләкин шул ук вакытта кеше бит ул аңлап бетерми, менә шул хәзер пиар дип әйтәбез, реклама, маркетинг аркасында төрле фикерләр җиткереп,
хәтта кеше инде соңгы акчаларын да салып бирергә мөмкин. Әзер без моны мәсәлән шул шелтәрле бизнес мисалларында да күрәбез, күп санлы инде. Аның турында да күп фикер алыштык. Менә бу коучинг һәм шул тренинглар җибәрдә менә кешене нәрсә этәрә аңа барырга. Алар аның бәлки әле нәтиҗәсендә, бәлки аларга бөтенләй кирәк тә түгелдер ул. Ләкин баралар. Менә ни өчен хәзер шундый шаукым популярлашып китте икән шулай? Ну, моңа килгәндә бу ниндер замана шаукымы дип әйтермен. Менә психология килгәндә инде бу чынлап та хәзер бик популяр юнәлеш. Безнең күбебез хәзер психологиягә мөрәҗәгать итә һәм 10 айлык, 1-2 айлык курслар үткәреп тә мин психолог дип кычкырып әйтүчеләр дә бар. Моңа килгәндә психолог булам, мин психолог дип әйтер өчен ул кешенең менә психологның үзенең ниндер этикасына карый торгандыр инде, шулай бит. Сез үзегез зак килдегезме бу психологиягә? Мин психология минем икенче белемем, югары белем. Алдым мин Казан дәүләт федераль университетында параллель рәвештә мин Мәскәү Гештальт институтына укырга кирдем. Анда мин 6 ел укыдым. Хәзер инде француз Гештальт институтында белем алам. Бу инде менә 10 ел дәвамында мин белем алам. Һәм мин инде үземне чын психолог дип, гештальт терапевт дип әйтә алам. Чөнки без психологлар, без үз шәхесебез белән эшләйбез. Безнең инструментыбыз ул без үзебез. Әгәр дә мин үземнең ниндидер проблемаларымны хәл итмәгән икән, мин ничек кешегә булыша алам? Хәзерге аннан соң менә психологларга мөрәҗәгать иткәндә, аның нинди дипломнары бармы юкмы? Аның шәхси психологы бармы юкмы? Супервизия белән эшлиме ул? Чөнки супервизия дигән әйбер дә бар. Без, мәсәлән, авыр очракларны үзебездән өлкәнрәк тренерларыбыз белән бергә сөйләшеп хәл итәбез. Чөнки әйтеп торам, тагын бер тапкыр без үзебез белән эшлибез. Коучинг әйләнеп кайтты диләр. Сез ничек барып җиттегез моңа? Шулай ук бит инде бер һөнәрдән икенчесенә күчү, ул шулай ук җиңел эш түгел. Монда бит инде алынырга кирәк һәм ниндидер максатлар булырга тиеш. Менә нинди максатларны күз алдында тотып, сез нәкъ менә әлеге коучинг белән шулай шөгыльләнә башладыгыз? Коучинг түгел. Әле бу health coach бу инде икенче төрле һөнәр. Менә аңлатып китегез әйе, нәрсәсен аңлатып? Беренчедән, үземнең инде әйтеп китәсе килә, үземнең икенче һөнәрем турында. Мин хәзер нутрициология, диетология, функциональная медицина белән шөгыльләнәм. Мин хәзер университетта укыйм. Бу минем икенче югары белемем булачак узакламый. Һәм бу менә курсларга, төрле марафоннарга, төрле коучинг нәрсәләргә килгәндә, шулай гына миләйсәм дә килешәм, чынлап та. Монда эзләнергә кирәк, белергә кирәк. Бу хәзерге көндә югалып калырга чынлап та бик җиңел. Менә безнең хәтта менә укуда да әйтәләр, әйеме? Блогерлар үзенең инде миллионлаган аудиторияларына төрле шундый дөрес түгел әйберләр тарата башлыйлар. Кеше бит ышана, шуның өчен һәрбер сүзеңне үлчәп сөйләргә кирәк. Әгәр дә син миллионлаган булмаса да, йөзәрләгән мең аудиторияң булсын. Син һәрбер сүзеңне үлчәп сөйләшергә тиеш. Син гомумән блогер икән, әгәр син үзеңне мәсәлән халыкка блогер дип атыйсың икән, син ул бик җаваплылык халык алдында. Шуның өчен инде монда син әгәр дә беренче сатасың икән, беренче тренинг сатасың икән, ул әлбәттә инде кайдан алган белем булырга тиеш түгел. Блогинг дип әйттек монда, психология, коучинг, тренинглар. Альберт, синең фикерең нинди монда? Менә хәзер чыннан да, әгәр дә минем язышларым күп икән, әгәр дә мин анда ниндер белемем бар икән, ниндер фикерләрем бар икән, яисә әйтер сүзем бар икән, мин дә шул коуч була алам дигән фикер туа түгелме соң? Монда бит аңлашыла, курсларда үтәргә мөмкин. Ләкин бу чыннан да ниндер бер хәзер трендка әйләнә башлады кебек. Трендка әйләнмичә хәл юк, чөнки монда вазгыять ике яклы. Бер яктан ниндидер популярлык аркасында, җырчы булу яки алып баручы булу аркасында, тамада булу аркасында бер 50 мең язылучысы булды ди әлеге кешенең. Нишләсен инде ул 50 мең кеше белән менә хәзерге көндә социаль челтәрләрдә. Ул кешеләрне бит ничектер капитализациягә юнәлтелергә кирәк. 50 меңнән ничек тә булса 50 мең сумга әверелдерергә кирәк бит инде. Менә ихтыяҗ туа, нәрсә дә булса эшләп бу кешеләрдән миңа үземә берәр нәрсә җыеп булмасмы икән дигән уй туа мәсәлән. Беренчел максат шул. Теге якны карыйбыз хәзер. Теге 50 мең кеше карап утыра бит. Инде бу нигә алып баручы тамада җырчы
яхшы артист, әллә кемгә тагынаймы. Алар уйлыйлар инде, бу кеше бик акыллы, күпне күргән, күп йөргән кеше инде. Хәзер бу берәр нәрсә тәкъдим итә икән, без аның тормышын булай да күзәтеп барабыз. Әгәр дә ул чын күңелдән ышанып, егетләр менә шушы юл белән барсак, сез минем киңәшләрне тотсагыз, 12 адымны үтәп чыксагыз, сезнең 120 мең акчагыз була дип әйтә икән, әлбәттә кырылып алачаклар. 120 мең акча теге артистта булачак, әлбәттә иң беренче чиратта. Ләкин бу яктагылар бит инде бер өмет итәләр, нәрсә дә булса. Бу мин әлбәттә психолог түгел, ләкин бездә бит бер төрле ялкаулык көчле. Аннан соң эшләмигенә, аннан соң прокрастинация дип әйтәләр инде, менә көтеп яту вакыт җиткәнен. Менә вакыты хәзер килеп җитте дә, бу кеше бер сүзне әйтеп сала да, мин шуны эләктереп алам да, менә күтәрелеп китәм дигән моментны көтеп яшәүчеләр дә байтак, һәм үз тормышлары өчен җавапчылыкны менә шул кешегә тапшырырга тырышучылар да күп. Менә бу кеше әйткәнне эшлим дә, минем тормыш җайлана. Җайланса бигә, җайланмый икән, әнә теге кеше нәгаләт була. Димәк, бу да җаваплылыкны үзеңнән күрсәтә. Диан, сез нәрсә белән шөгыльләнәсез? Хәерле көн, хәерле кич. Минем исемем Диана Алтынбаева. Минем инструментлар коучинг һәм маркетинг. Мин 9 елдан артык сәламәтлек саклау өлкәсендә эшлим. Шуның өчен мин үзем коучингка килдем случайно, и он меня очень так воодушевил. И под таким воодушевлением я очень сильно поверила, что коучинг – это мое и навсегда. И в какое-то время я переключилась сильно в эту деятельность. Но в какое-то время эйфория закончилась, и я все-таки поняла, что это было такое время... Вакытлыча гына булгандыр. Безнең Skype аша әле Айгөл Азизова да бар. Айгөл, хәерле кич. Менә үзеңне үстерү тренинглары нәрсә бирә икән ул кешегә? Бер яктан аңлашыла монда акча мәсьәләсе, ләкин барысы да акчага гына барып тоташмыйдыр бит инде ул. Шуннан да менә нәтиҗәгә ирешергә мөмкинлекләр күпме безнең бүген? Һәм халык мохтаҗмы менә мондый тренингларга? Мин тренингларга бик положительно карыйм. Теге башымны югалтып түгел, но проверенный коучларга бик ышанып йөрим үзем. И уйлыйм, что үзеңне үстерү тренинглары нәрсә бирә. Иң беренче чиратта ул, конечно, үзең белән тулысынча гармонияда булырга, үзеңә ышанырга, үзеңне яратырга өйрәтә. Дөньяга ничектер башка яктан карарга өйрәтә. И шуңа күрә бу тренингларга йөрергә кирәк дип уйлыйм мин все-таки. Бик зур рәхмәт фикерегез өчен. Менә киләчәктә әлеге юнәлеш тагын инде үсеш алачак. Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нокта тапшыруы, коучинг, тренинг дигән төшенчәләргә бераз аңлатма бирергә тырыштык инде. Ләкин монда бит нәтиҗә булырга тиештер, әлбәттә. Менә әгәр дә кешеләрне өйрәтәләр икән, алар инде бер баскычка үсәргә анда ким дигәндә тиештер. Менә сезгә ниндирәк фикерләр килә? Үстемме дип, анда кемдер мәсәлән, кайтарыгыз миңа акчаны дип, бер нәрсә булышма дип әйтүчеләр бармы? Менә беләсезме, менә халыкның бүгенге көндә ихтыяҗы менә мондый курсларга бик зур, мондый марафоннарга. Бу бит менә намуссыз блогерлар, намуссыз экспертларның да гаебе түгел бит бу. Халык үзе сорагач, экспертлар, блогерлар мондый курсларны, марафоннарны әлбәттә бик күп чыгара башлады. Бу беренчедән. Икенчедән, минем беләсезме нәрсә әйтәсем килә. Менә бар шундый кешеләр гомер буе укыйлар, бер курс бетерәләр, икенче курс, өченче, йөзәрләгән курс бетергән кешеләр минем янга килгән бар. Шул курсны бетерәләр дә, әзгенә ничектер тынычланып торалар дагын, күңелләре күтәрелә, мотивация алалар да, тагын киләсе курска китәләр. Менә мәсәлән, Блиновская ниләре, Блиновскийның марафоннарын беләсез инде, бөтенегездә. Мин аларга каршы дип әйтмим. Кешенең үзеннән тора бит. Менә шу курсларга барган кешенең үзеннән тора. Мин мәсәлән, мин ул курсларга кирәк вакытта гына, ихтыяҗым барлыкка килгәч кенә барам. Мәсәлән, минем кызым, 9 яшьлек кызым, минем французский выпечка пешерергә өйрәнәсем килә ди. TikTokта карап күргәндә инде, миңа каян табыйм? Казанда бер нинди офлайн курслар, бер нинди преподавательләр, укытучылар шундый
тәмле әйберләр пешерергә өйрәтүчеләр юк. Шуңа күрә мин аңа да шулай ук онлайн курслар таптым. Таптыгыз димәк. Таптым. Файдасы булдымы мөһиме? Файдасы әле күрмим, әле башлана гына. Әлбәттә, аның файдасы булачак. Ул мотивация гына олмаячак. Ул шул ук көне кайтып аны пешереп караячак. Мин үзем дә мондый курсларны бик күп битердем. Менә мин шуңа күрә, әгәр дә файдасын күрсә кеше, мин бу курслар яклы. Ул курсларны үтәргә кирәк. Файдасын күрмәсә, әлбәттә кирәк түгел. Һәм өченчедән тагын бер әйбер әйтәсем килә. Монда бит өлкәгә карап, нинди сфера. Әгәр дә ул медицина белән бәйле сфера икән, андый курсларны әлбәттә битереп чыгып, операциялар ясарга, кешеләр өчен табиб булып эшләргә ярамый. Һәм өйрәтергә Әлбәттә, кешеләрне өйрәтергә ярамый. Бар бит менә архитектура. Мин үзем икенче белем буенча архитектор. Мин әлбәттә КГСУны битердем. Мин барып курслар битермәдем. Әгәр дә теге бар шундый өлкәләр, дөрес туклану, как бигрәк тә еш очрыйдыр әле. Похудеть, име? Аңа бит инде югары уку йортын битергә кирәк түгел, моңа бер мотивация гына алырга кирәк. Димәк, бүген курсларсыз яшәп булмый дигән сорау туа. Альберт, килешәсезме моның белән? Курсларсыз ниндер үсештә булмый, кемдер әгәр дә инде үзен тормышта ничек таба алмый, я үсә алмый икән, аңа һичшиксез менә мондый кешеләр ярдәме кирәк. Шулаймы? Үземнән барганым юк, ләкин үзекләрен күргән бар. Айрыша пандемияга кадәр 10 меңлек стадионларга әллә каян чит илләрдән әллә инде мөгезле кешеләр килде. Бүтән әйткән сүзләре, үзекләрдән һәм кеше сөйләгәннәрдән, анда 6 мең, 7 меңгә билет сатып алган кешеләрдән, сез әле начар яшисез, зал кычкыра, әйе, мин сезне яхшы яшәргә өйрәтәм, зал тагын кычкыра, әйе, менә бөтен мәгънәсе, теге 3 сәгатьне 3 сүзгә кыстырсак, шулай килеп чыга. Мин монда әйберләр бушлай булырга тиеш дип саныйм. Менә мин яшь вакытта, ягъни күптән түгел генә ул, без мастер-класс дигән шунча бар, әйме, остахана дигән әйбер бар. Мин үзем укытадырым балаларны ораторлык осталыгына, үзем белгән әйберләргә. Ул әлбәттә бушка җәйге аланнарда, лагерьларда дип әйтик инде, манипуляция техникаларына ничек итеп ялганга бирешмәскә, ялганлауны ничек итеп танырга була. Сиңа нинди манипуляция белән йогынты ясаганнар ничек итеп танырга була. Без аны бушка оештыра торган идек. Бүгенге көндә дә аны эшләп була. Марафоннарның һәм менә бу коучингларның һәм башкаларның бөтен мәгънәсе ниндидер ябык аудитория булдыру, ниндидер ябык төркемнәр булдыру һәм аңа кертүне акчага оештыру. Аннан соң инде шушы кешеләрдән акчаны җыеп алгач, аларга ниндидер мәгълүмат бирү. Бушка бирсәләр аны белән шөгыльләнмиләр дип. Бушка бирсәләр шөгыльләнерләр иде. Акчаны ничек эшләргә соң дигән вакытта социаль челтәрләрдә бүтән мөмкинлек табар. Әгәр дә син аудиторияң бар икән, реклама белән булса да акча эшләргә була. Ләкин менә кайсы бер вакытта эштәлеге 3 тиенгә дә ярамаган әйберләрне ниндидер зур акчаларга сатып яту ансы кызганыч. Монда кызыл ут янды, Ләйсәнә. Җавап бирү ягыннан да түгел. Менә әлбәттә төрле экспертларның бит төрле продуктлары бар. Бар буш продуктлар. Мин мәсәлән бүтән әйбер өчен дә акча алмыйм. Мин кешеләр җыеп бик файдалы информация биргәнем бар. Вебинарлар, бушка вебинарлар оештырам. Монда бит кешенең экспертның намусыннан тора. Әлбәттә бушка биргән информация да бар. Шул вакытта мин 3 баламны ничек ашатыйм? Мәсәлән, гомер буе бушка стадионнар җыеп, вебинарлар бушка эшләп йөрим икән, мине я тормыш иптәшем ни тукландырырга тиешме? Безне бишебезне дә яки мин бала тапмыйча үзем генә яшәргә тиеш. Монда хәзерге заманда инде әгәр дә һавадан да акча эшләр икән, монда инде золотая середина буларга тиеш. Юнәлешләр турында да сөйләшеп китәсе иде. Шуннан да күп төрле әйтегез, психология дидегез, коучинг һәм әле шулай ук сексология турында да әйткән идегез. Бездә гомумән менә бу юнәлешләр әле ниндидер популярлык алмаган. Менә гомумән халык әзерме безнең менә мондый юнәлешләр буенча сөйләшергә, үсергә, ничектер үзләрен үстерергә дип әйтик. Шуны бик куркыныч сүз ул бездә, секс дигән сүз. Гомумән татарларда, чөнки бездә бу темага сөйләшмиләр. Һәм мин үзем әни буларак, нәкъ шушы сексологиягә шундый теләк белән килдем, әни буларак. Чөнки мин балама менә сексның нәрсә икәнен ничек аңлатырмын дип. Һәм мин шушы сексологиягә менә шундый әйберләр генә керә дип уйлаган идем, әмма дә ләкин мин шуның кадәр кызыгып киттем бу юнәлешкә, чөнки монда ирләр психологиясе да, хатын-кызлар психологиясе, гомумән хатын-кызлар һәм ирләр физиологиясе турында бик күп, һәм балаларны ничек тәрбияләргә, кызларны, малайларны, гомумән нинди проблемалар барлыкка килә. Миңа калса, менә бу юнәлеш әле өйрәнелмәгән, һәм аны өйрәнергә кирәк, һәм минем әйтәсем килә, гомумән менә психология дәресләрен, әз генә булса да сексология дәресләрен мәктәптә биргән булсалар, бик файдалы булыр иде. Чөнки безнең балалар, гомумән без үзебез, без әлбәттә инде моңа теге
гаепле түгел дияс килә, безнең әтинеләр дә гаепле түгел моңа. Без менә шушындай зур тормышка Электен киләдер инде бу, менә шушы аякны баскан без белмичә дә. Гүзәл ханым, менә чыннан да менә бу юнәлешләр бәлки шул коучинг, тренинглар элек мәсәлән булмаган һөнәрләрне дип әйтик, һәм элек булмаган менә бу бирелмәгән белемнәрне дә үстерергә ярдәм итә. Килешәсезме? Бәлки аның юнәлешен нәкъ менә сайлау бу очракта мөһимрәктер. Әлбәттә, мин килешәм. Ниндидер нигез алыр өчен, ниндидер үзең ликбез буларак, ниндидер тренинглар үтсәң, ул үзең өчен шәхсән миңа калса ул бик файдалы. Шул ук психология өлкәсендә. Аннан соң менә маркетология турында бер сүз әйтеп китәсем килә. Ул чынлап та хәзер куык кебек кабарды. Хәзер үзеңне сатарга була, өйрәтәләр ничек үзеңне сатарга. Ләкин бит әле сарафан радиосы дигән әйбер дә бар. Беләсезме, мин менә шәхси практикалы буларак, баручы психолог буларак, мин беренче чиратта мөрәҗәгать иттем. Инстаграмда бит булдырдым. Анда ул бик күп чыгымнар һәм вакыт сорый торган әйбер. Анда бик күп, әгәр дә Инстаграм белән шөгыльләнәсең икән, эшләргә вакытың калмый. Аннан соң ул 1-2 ай эшләгәч, мин моның бик зур чыгымнар сорый торган әйбер икәнен белдем дә, хәзер миңа клиентлар киләләр сарафан радиосы аша. Шулдыр. Монда Инстаграмда шул ук принцип буенча бара бит. Язылучылар күп, Сабын куыгы кебек әйбер ул шартлар. Нидерәк фикерләр килә диләм, сиңа да шулай аралашканнан соң инде менә моны тәкъдим иткәннән соң монда бит әле реклама да башланды. Шундый көчле, мин күп кенә үземнең танышларым, язылучыларым арасында да менә Дилә Нигъмәтуллин нәрсәләр башлаган. Ул бит әле кызыксыну ягыннан да кешеләр керә башлый. Ул менә аны белеп бетермәгән кешеләр дә булырга мөмкин бит инде монда нәрсә икәнен дә. Үзенең үз юнәлешен мактый дигән кебек, минем дә әйтәсе килә, менә бу юнәлеш, дөрес туклану юнәлеше, гомумән нутрициология, диетология, бу чынлап та бик кызык юнәлеш һәм бу юнәлешкә мин тикмәгәнә килеп кермәдем, әлбәттә, үземнең инде. Менә еллар буе өйрәнәбез диләр, менә син нәрсәләр, нинди курслар үттең монда? Мин 3 ел эчендә шулай ук төрле менә шундый курслар үттем, вакыт ягиндем. Мин аны санамыйм да инде. Ул марафоннар төрле һәм һәрбер марафон, һәрбер курс мин илә дөрес кешене эзләп таптым инде шунда. Алар чынлап та яхшы специалистлар иде, әйеме? Аларның бөтен курслары да миңа зур белем бирде. Оннары шуннан инде әйләнеп, мин уйладым, миңа барыбер ниндер төпле белем алырга кирәк дип, университетка кирдем. Һәм шуның эчендә мин үзем хәзер ниндер курс булдырдым дан түгел, әйме, аннан чыгып түгел, мин менә ниндер курсларны үттем бит, мин белем алдым бит, дигән нәтиҗә эшләп әйтәсе килә. Курсны сайлый белергә кирәк. Һәм инде менә бүгенге көндә дә шул ук шул менә безнең Инстаграм шилтәрендә, гомумән безнең Инстаграм илендә кирәкмәгән әйберләрне әйтә торган безнең нутрициологлар да бар. Һәм инде әлбәттә чын курсларын алып, нәкъ менә төпле белем ала торган нутрициологлар. Һәм бу шундый шилтәр принципын хәтерләтә түгелме? Альберт, ничек уйлыйсың? Чыннан да кеше төрле яклап курсларны уза да, аннары үзе шушы курсларны өйрәтә башлый кебек булып чыга түгелме? Ул шулай килеп чыга да инде. Ул без бераз гына алданып та яшибез, үзебез үк Америка ашырга тырышабыз, гел. Ир белән хатын-кыз арасындагы якынлык кылу турында гына әйтеп узыйк. Секс дип әйтгәндә, мин уялмыйм инде ул сүзне әйтергә. Аның турында сөйләшү уят, ул ничектер кабул ителмәгән дигән сүздә бик дөрес була алмый. Беренчедән, ул хәдисләрдә язылган әйбер. Хатынның белән якынлык кылыр алдыннан ни эшләргә кирәк, аның тәртибе нәрсә ярый, нәрсә ярамаган, нигезе ул бар. Димәк инде ул кимендә 1000 ел дәвамында татарларга мәгълүм булган нигез уже формалашкан дигән сүз. Икенчедән, борынгыдан калган йола, никах булганнан соң кыз бала әти-әни йортында кала. Кияү кеше белән ул шунда ук чит гаиләгә кайтып китми. Ни өчен? Беренче төннән соң нинди дә булса аңлашылмаучанлыклар килеп чыккан булса, кыз кешенең әнисе кыз балага өйрәтә. Булайрак, тегеләйрәк, шундыйрак тәртипләре бар, уялма, курыкма дигән әйберләрне. Бу ике хатын-кыз арасында булган ышанычлы мөнәсәбәт, бер тәҗрибәлерәк булганы, тормыш күргәне, икенчесен әзерли бу тормышка. Һәм менә бу этап дәвам итәргә мөмкин 1 ай дәвамында. Менә кайда ул коучинг. Татар халкының гаилә эшендә. Нинди фикер белән килешәсез? Монда әзрәк сексология турында сүз бармый. Гомумән без һәрберебездә физик яктан, кайсы яктан килергә, кайсы яктан килмәскә икән беләбез. Һәм монда сүз ул яктан түгел. Кайчан кияүгә чыккач кына секс булырга тиеш, кайчан ул булырга тиеш түгел турында сүз бармый гомумән. Монда күбрәк, монда гомумән менә шул кыз әни янына килгәч, аңа
әни аңлатып та бирә алмый. Гомумән без Әйе, җинси тәрбия турында барадыр инде күбрәк сүз. Монда Тәрбия гомумән эффективен безнең килгән. организм нәрсәдән тора? Ни өчен шулай? Ул үзе дә белмәскә мөмкин, Әйе. беләсезме? Соңаның өчен 7-нче сыйныфның биология дәреслеге Юк, җитәр. биология дәресендә андай бер юк. Биология дәресендә юк. Нәрсәгә олайса шундый проблемалар әле безнең барлыкка Нинди килә? проблемалар? Менә 3 балалы ана тора, сөбханалла күз тимәс. Әйе, проблемалар турында күп сөйләшергә була, кызганыч безнең вакыт төгәлләнә, нәтиҗә ясап әйтсәк. Айгөл ханым, менә ничек аерырга монда бу очракта ялган мәгълүмат белән начар мәгълүматны һәм шул вакытта инде менә бу коучинг тренерларының менә киләчәген билгеләүдә нәрсә таян ноктасы булып тора сезнеңчә? Никто не застрахован дип әйтәләр бит әле. Монда дөресен әйтәләрме, алдан сүзме бу, аны менә четко ясны гына әйтеп булмый. Минемчә без хәзер инде 21 гасырда яшибез, интернет бар, отзывлар укыйбыз, менә сарафанный радио дип әйттеләр бит. Но самое главное, минем өчен, например, ул йөрәк белән, выбирай сердцем. Вот мин йөрәк ничек подсказывает менә миңа. Шулай итеп, шул тренингка, шул коучка шанырга могу. Вот только в этом случае. Потому что самое главное, минем өчен, ул менә именно йөрәктән килергә тиеш. Дөрестә шулай, бүгенге мәгълүмат чорында яңа һөнәрләр дә, белгечлектәр дә барлыкка килеп кенә тора. Иң мөһиме шул коучлар да инде үз эшенең остасы, профессионаллар булсын иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.